Сәлем достар, мен Зилә һәм бу топ 5 тапшыруы. Бүген мен сезне Казанның иң борынгы биналары белән таныштырачакмын. Киттек! Спас манарасы. Аның төп үтеп керә торган манарасы 1556 елда Яковлев һәм Иван Ширяй тарафыннан төзелә. Үтеп керә торган арка тагын да җиңелрәк булсын өчен 18 гасырда барлыкка килә. Шул ук чорда манарада сәгать тә була. Башта алар чынлы булса, аларның алмашка аннары музыкаль сәгатьләр килә. Благовещение соборы. Кремль территориясында булган иң борынгы корылмаларның берсе. Аны Явыз Иванның шәһәрне басып алу хөрмәтенә төзиләр. 1562 елда төзелгән собор хәзергедән 2 тапкырга кечерәк булган. КФУның төп бинасы. Пятницкий проекты буенча 1825 елда төзелгән 3 бортиклы классик фасадлы бу бина университет шәһәрчегенең иң борынгы биналарының берсе. 1930 елда монда китапханә, анатомия театры һәм башка объектлар ачыла. Книтукай. Казан авиация институтының бинасы 1758 елда төзелә. Башта ул ир-атлар гимназиясе була һәм соңыннан бу гимназияны тәмамлаучылар Федераль университетының студентлары булалар. Петропавлов соборы 1723 елда төзелә. Нарышкин барокко стилендәге гыйбрәтханә янгыннан берничә зыян күрә һәм аны берничә тапкыр яңадан төзиләр. Советлар елында анда планетарий була, 1990 елларда аны яңадан ширкәүгә кайтаралар. Бүген үзегез өчен бик күп яңалыклар белгәнсез дип өметләнәм. Сау булыгыз!